Бүгін біз район үзәгенән 30 сакрымдан ашу урынлашкан Гаделбай авылының тормышы, урындагыларның яшәеше менән таныштырмакчыбыз. Урман аркаһында гына утырган бул төбәктә барлыгы 400-гә якын халык көн итә. Күбрәк әлбиттә урта буын кешеләре яшәйтсәк тә була. Авылда эшләрлек зур хуҗалык, сәнәгать предприятие юк. Шуга карамастан кешеләр эшһез ятмай. Халык нигездә мал туар асрап көн итә. Урындагыларның етеш яшәгәне авылга инү менән күзгә ташлана. Йорт һайын 200 машина, тракторы булмаган кеше һирәк. Кайһыларның хатта 2шәр техникаһы бар. Күптәр әле малдарын нисек кышлатырга башватһа, Гаделбайларның ихата артында 200 кәбәндәре ултыра. Тимәк, береннән бере уздырып дөнья көтү, сәмләнеп, дәртләнеп яшәү күк сифаттар көстө Гаделбайда. Касандар алдынгы хуҗалык булып танылган Алга колхозы таркалгас, урындагыларга кыенга туры килә әлбиттә. Чөнки күптәр эшһез торып кала. Шул сакта авыл уңгандары агалы-кустылы Рафик һәм Рәүф Каскановтар ярдәмгә килә. Улар колхоз малдарын һәм ирдәрен куртымга алып кире иянре. Бүгенге көндә хуҗалыкта 200-гә якын мал асрала. Ире мөгезле мал гына түгел, шулай ук йылкылары ла бар. Сезонда кеше 25-тән ашып китә, менә хәзер кышлату сорында бездә где-то 10-дан ашу кеше эшләй инде. Тәмин тора зарплатаны вакытына бирергә тырышабыз. Кышлату сорында булай проблемалар артып күп түгел. Дөресен әйткәндә, үзебезнең юны үзебез күрәбез бит инде. Юлларны без үзебез авылда ярып торабыз. Үзебезнең техника йөрий инде. Малга продукцияны без якынатып ташып алып киткәнбез. Авылда без үзе якын, аны проблема юк инде. Киләчәк көне шул күбрәк йылкысылыкты үстерү планын карайбыз. Шул хайыр малларын хәзер арында калып калган хайырларды яңыртыр кирәк инде. Өлкәнәйгән хайырлар безгә яшь таналар кирәк инде. Ябай авыл халкы өчен әлбиттә озын акча артыннан сиккә юллангансы, урында эш булуы күпкә уңай. Чөнки җәмгыятьтә күп кенә кешеләрне эшләтеп, акча түләмәй алдау сорактары ла аз түгел. Бүген хуҗалыкта авылдан 20 кеше эшләй. Язгы пассивта сәсеүдә, шүкергән уборка, бишәм вакытта. Кеше кирәккәндә союзда эшләйм. Менә кышканда хәзер Аскутникларда кайбердә ялтырасам. Эш кирәк инде, шәр кырга китеп булмый. Кушкуртка емен дә алабыз, акчаны да алабыз дип эшләгән. Булай да ярдәм күрәтелә дигән техника буенча була. Бүген гәршәм булай инде, тәрҗемә. Берәмле алмайды, тик ятып булмайды инде. Эшләң була, акча ала була. Малында көтергә була. Әйтергә кирәк, иман йорты авылга 2 елдан соң гына кире кайта. Мәсет булмаганда, авыл халкы юма намазына, гает байрамдарына беренче кылдың мәсетенә йөрүһә, хәзер азна һайын юма намазларына, юма сейдәренә урындагылар иман йортына йыла. Әлбиттә, бу яңгыз кешенең генә кулыннан килә торган эш түгел. Күмәкләгән, яу кайтарган дигәндәй, изге эшкә һәркем үз өлешен индерергә тырышкан. Мәсет булган ердә иман да булыр ди бурынгылар. Киләсәктә лә изге урын халыкка иман нуры таратып, күңелдәргә сафлык өстәп, тик яхшылыкка, изгелеккә генә өндәп эшләһен ди урындагы имам хатип. 5 ай эчендә төдеп ултыртып гына эшләп индек инде. Аллаһка шөкер. Анна җәмәгатьне үткәрәбез. Корбан гает үткәрдек, мәүлид кичәне үткәрдек. Беренче гыйнварда, яңа елда шунда каршылык кичәне үткәрдек инде. Һәм Анна җәмәгать исеп таралышабыз инде. Allah bera bayırdaylıkta dıştan köplep apşağa edip işten tübehin nabisnoy patalıp diğerinde işlegende mescidi tağıla körkemleli maturlan kitlerinde. Ağılda dinge karaş ıngay halkı imanға havagan tibettirge bulayın. Hazır okusa bağlar da yürü başlanı katın kızlar derev yürü İrigitlerdə həylab tartıla başlanır. Gələcəkdə mən olayım, iman yurtunda hər gün alan qısqırılıb, namaza saqırıb dururuz deyib. Xalqı gələcəkdə özünün Allah Teala yolunda doğru bulub, Muhammed Peygamber öğretken İslam dinindən doğru yoldan taypılmaq deyib sanam indi.
Авыл өсөн әлбәттә тәү сиратта эш урындары, мәктәп һәм балалар баксаһы мөһим. Заман проблемаһы булган кыскартылулар да Гаделбай авылында яшәүселәрдә лә борсуга һала. Борсулулар урынлы әлбәттә. Мәктәптәр ябыла икән, тимәк авылдың киләсәге лә караңгы дигән һүз. Авылдарның бөтүе милләтебез тамырына балта сабу менән бер икәнлеге барыбызга ла билдәле. Был авылда мәктәп бөтенләй юк. Касандыр балаларның шат тавышыннан гөрләп торган белем бирү усагы хәзер етемһерәп тора. Башта 9 еллык, шунан соң башлангыч, азак бөтенләй ябыла. Бунан 5-6 еллык ең хызганып эшләгән укытучылар, тырышып укыган укучылар урынына хәзер ялангас коридорлар, класстар гына торып калуы әсендерә. Укучылар иһә беренче кол мәктәбенә йөреп укырга мәҗбүр. Әле был бинала мәктәпкәсә белем бирү учреждение урнаштырылган. Баксага 13 бала йөри. Кескәйләр менән 20 елдан ашу хезмәт стажы булган тәҗрибәле тәрбиячеләр эшләй. Балалар ханы елдан ел кеми, чөнки авылда эш юк. Яшьтәр өйләншәләр дә авылда яшәп тормый бит инде, алар калага, дуррак урыннарга китәләр. Шуңа балалар әдәя ел һайын. Бетә дә күп ине балалар 25-30га барып китә торган. Хәзергә әйләп биреп ана 13 балага, 15 бала битендә авылда шуңа калды. Кайһы бер авылдар эскелек хазлыгына баттык дип ызарилаһа, Гаделбайларны был заман афәте урап үткән. Тимәк, монда ул яһәттән каты тәртип. Тормыштан ям табып, яшәештең кадерен белеп, матур дөнья көтәргә теләгән авыл кешеләре янына эскелек дигән явыз сир якында килмәйдер ул. Шулай ук урындагы халыктың тыуган авылын хаклап калуга, уның киләсәге өчен янып яшәүе бездә хоклану тойгыһы уятты. Һәр авылда иң тәүдә матур һәм өлгеле гаиләләр бидәй. Без бүген һеҙҙе шундай уңгандар менән дә таныштырмаксыбыҙ. Иң тәүҙә Галиндар ғаиләһе хаҡында бәйән итәбеҙ. Зөһрә һәм Хәсән Галиндар 50 йыл татыу ғүмер кисерә. 7-нче тиҫтәне ҡыуалаган инәй менән олатайҙың бер-береһенә ҡарата йылы мөнәсәбәте әле булһа күптәрҙә һоҡланыу ята, йәштәргә өлгө булып тора. Бәхетле ғаилә бер-береһен тыңлап, ҡәҙерләп, хөрмәтләп йәшәй. Татыу, матур йәшәнек. Үкенмәйем 50 йыл ғүмер иткәнемә, шунда йәшәгәнемә. Яшьлегемә ҡайтып кире һайлаһам, тормош юлында ошо юлда һайлар инем. Бабайым бигерәк аҡыллы булды. Беҙгә варис булып ҡалһындар балаларыбыҙ. Балаларҙан аҙаҡ ҡалырға яҙмаһын Хоҙайым. Беҙҙән аҙаҡҡа ҡалһындар, донъя көтһөндәр. Минең теләгем шул, йорт ил тыныс булһын. Шул ғына теләгем минең. Һаулыҡтарын бирһен. Һау булһа барыһы ла булыр. Шулай ук күркәм холоҡло инәйҙәрҙең береһе Көнһылыу Байрамғолова. 38 йыл фельдшер булып эшләп, әллә күпме сабыйға донъяға килергә ярҙам итә. Кешеләрҙең ғүмерен ҡурсалап алып ҡала. Инәйҙең әсәһе, өләсәһе, имсе, үләндәр менән дауалаусы була. Ул да бәпәйгә уҙа алмаған ҡатындарға ярҙам итә, шифалы һылауы менән дауалай. Ишеткән белгән кеше килә инде. Урысыла килә, башҡорттола килә. Нимә йомош һорап, нимә ярҙам һорап килгән кешеләр. Килгән кешеләр отказ иткәнем юҡ. Үҙемдең көсөмә мин ышанам инде, нимә оҡшағанға кеше киләлер дип уйлайым. Һәр хужабикә баймаҡ баҙарына барып, һөт, ҡаймаҡ, май, ит һатып, аҡса эшләп, килем алырға күптән күнеккән. Ауыл ерендә шунһыҙ булмайҙыр ҙа инде. Ғаиләң һәр саҡ туҡ булһын, балаларың аҡтан өҙөлмәһен тиһәң, ялҡаулығыңды еңеп, эшкә тотонорға кәрәк тиюнган хужабикә Вәлимә Ғүмәрова. Был ханым Әбйәлил яҡтарынан. Тормош иптәше менән 34 йыл татыу йәшәп, 3 балаға ғүмер итәләр. Ҡыҙғанысҡа хәләл ефәте уйламастан фани донъялар менән хушлаша. Әле Вәлимә апай ҡыҙы менән йәшәй. Тормош ҡуйған һынауҙарға бирешмәй. Йән-йәнсәрҙәрен ҡарашып, уларҙы йылы бейәләй, ойоҡбаштарҙан өҙмәй. Хаҡлы ялда булһа ла, ҡура тултырып мал да көтә, иш янына ҡуш итеп, һөт ҡаймағын да һатырға өлгөрәм. Таш төшкән ерендә ауыр тиҙәр бит инде. Шундай булып, мин дә килен булып төшкән ауылым. Шундай яҡын, эҫе. Әсәйемә барды һинәм, әсәйемдең хәл-әхүәлен һорашып, әҙерәк эшен эшләп, берәр самауыр сәйесте һинәк, уже минең ҡайтҡым килә башлай. Ҡыҙҙарымды, улымды мал көсө менән уҡыттыҡ беҙ. Мин баҙарға 95-тәр заманында уҡ уже йөрөй башланым.
Иртә йөренем мин безнең әле авылда ул тиклем кешеләр йөрмәй торган әле. Әле бул хала шул базарда ташламайм. Хәзер ендәрмә баягы нәмә булган иш янына куш булган балларыма булган дип баягы әле аксаның арткан йөре юк бит инде барыбер. Шул тырышып матур итеп дөнья китергә тырышабыз кешен гайна. Гомер буе ал-ял белмәй эшләп өйрәнгән гүзәл зат әле булһа өйдә сыдап утырмай, мәдәният тормышында ла кайнап яшәй. Күңеле урын тапмаганда үзенең кисерештәрен ак кагыз битенә төшерә. Шулай ук авылда үткән сараларга ла шигырьләрдә иҗат итә. Рәхмәтлемен язмышыма, ул һәм кызлар бүләк иткән өсөн, бәхетлемен һәр иртәлә, икмәктән авыз иткән өсөн. Мин өйрәттем кызларымды, тегергә лә сигергә, яратам үзем дә, ынйы мәргән тегергә. Балаларым югырып кайта, һагынып бала сагын, ейәндәрем үзелеп тора, өләсәйдең ялы икмәге өсөн. Бүгенге көндә эшләрдән күпселеге калала төпләнүдә хуп күрә, әмма күптәр туган нигезгә тугры калып, заман авырлыкларына һылтанмай гөрләтеп яшәй. Илфат һәм Гөлсинә Дәүләтбаевтар кала ирендәге тормышты күз алдына ла килтермәйбез ди. Чөнки бала сактан авыл ярына йөреккәнгә күрә туып үскән як шул тиклем эсе. Дәүләтбаевтарның да төп килем сыганагы мал. Гаилә башлыгы язлы-көзле каламга йөрһә, кышын малдарды югалтуһыз кышлату, яй көндәре тулы кимәлдә бесән эшләү уның иңенә төшә. Техника кул астында булгас, бесән эшләү дә проблема түгел, ди Илфат Дәүләтбаев. Тырышлык кирәк, тырышыр кирәк. Үзең ялкауланып аткан мал бимәй инде. Техника диш бар. Хәзер кеше кулдан бесән эшләй. Техника. Тырыш гаилә зур өйдә халып сыга. Киләсәктә уңгандар вак малды ла үрсетергә ниятләй. Ходай ям биргәнгә юн бирә дигәндәй, урман якын булгас, емеш-еләк йыеп хатып, азык-түлек алыр өсөн дә ярай хук килем ала Дәүләтбаевтар. Үзебезнең продукциябызны базарга сыгарып хатып яшәп атабыз инде. Шул менә емеш-еләк йыябыз. Без емеш-еләк менә кенедә үзебезнең эргәбездә генә менә анда. Бешмәк йыябыз шунда. Шул кошкорт асрайбыз. Авыл yerine өрөнгәс авылда яшәйбез инде. Әле гортта яшәүдә күз алдына килтермәйбез булай. Авылда өрөнгәс, авылда һәйбәт. Шул үзебезнең көс менән яшәйбез инде. Мына шундай тормыш кисерә бүген Гаделбайдар. Олылардан да, яшьтәрдән дә, башкаларга үрнәк булырлык өлгеле гаиләләр, егәрле кешеләр күп. Гомумән кемгә генә барып инһәң дә, матур яшәйдәр, гөрләтеп дөнья көтәләр. Әлбиттә, тәүсиратта нисек тормыш көтү кешенең үзеннән торалар. Авылда яшәү шартларын элекке заман менән сагыштырып булмай. Хәзер калалагынан да һәйбәт яшәгәннәр күп. Шуңа күрә тырыштар, уңгандар кайда булса ла яшәй ала. Тик елкә генә кәрәк дигән фикер уянды.